Сүй гомерне, сүй халыкны, сүй халкыңның дөньясын. Аклыкка чумган суык кыш айлары белән саубуллашырга өндәп, кояш җылы нурларын җиткерә. Тик һәр вакыттагыча кыш бирешми. Табигать исә безнең яклы, яз сулышына колак салдыра. Әйе, язны без күреп кенә түгел, ишетеп тә яратабыз шул. Аның серле талп сөйләрен, тамчы гөрләвек тавышларын, кошлар кайтуын, барысын да. Әлеге үзгәрешләргә бәлки көндәлек яшәештән читкәрәк киткәч ныграк якынаясыңдыр. Шундый уйлар белән без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребез янына юл алабыз. Халкыбыз тырыш, намуслы, чиста, моны аңлаган һәркем аның язмышы белән кызыксына. Хәзер без Самара өлкәсе Шынтала районы Денис авылында. Денис Самара өлкәсе Шынтала районының иң зур татар авылы. Аның көн күреше безне күптәннән кызыксындыра иде инде. Иң беренче тукталышыбыз авыл тарихын өйрәнгән. Шушында 33 ел колхоз рәисе булып эшләгән. Бүгенге көндә дә авылы өчен җан атып яшәүче хөрмәтле кеше Равил Хаҗи улы Нурмөхәммәтов янында булды. Бу авылның барлыкка килүе, тарихка керә башлауы 1742-47 еллар. Ул елларда рус дәүләте Самарадан тотынып, монда крепостной вал төзи. Новозакамский оборонительный линия дип атала. Менә шушы линияны төзегәндә бик күп кеше чакыралар Казаннан. Казаннан килә 7000 солдат. Менә шушы 7000 солдат арасында килгән булырга тиеш безнең Дилмөхәммәт бабайлар. Бу авылны оештыручы кеше. Әтиләрнең, бабайларның әйтүе буенча, ул үзе переводчик булган. Хезмәтен бетергәч кайткач, менә шушы җирләрне аларга биргәннәр. Шушында беренче иләрен салган инде ул. Бабайлар сөйләве буенча, аның аюда булган, аюда асраган. Аюны менә шушы тирәдә агачлар, бик зур агачлар булган. Шул агачларга теге гамак ясап шунда ята торган булган, аю янында ята торган булган. Шушындый не булган иде. Инде алтын көмеш кулланган диләр, инде савыт-савы алтын көмештән булган дип. Шушындый зур чинга иткән булган инде үзе, ул кеше. Ну, шул кадәр җир, 6000 гектар пасти җир алган. Легендалар буенча, сөйләүләр буенча, аның 2 тирмән тоткан, 2 яргыч тоткан. Тирмәнгә яргычка тирәк ниләрдә авылларда килеп ярма ярдыра торган булганнар, ун тарттыра торган булганнар. Шушында инде чуашлар, мукшылар Дилмөхәммәт дип авыр бит инде Дилмөхәммәт дип әйтергә. Алар шул Денис дип кушканнар. Шушылай итеп Денис булып калган. Тарихтан күренгәнчә 20нче гасыр башында Денис авылында инде 1200 хуҗалык булган, 6 мәчет эшләгән. Ихсан хәзрәт әле мәдрәсәдә тоткан. Патша армиясында офицер дәрәҗәсенә күтәрелгән Зиннур Камалетдинов туган авылында рус теле һәм математика фәннәрен укыткан. Равил абый, менә элек-электән монда халык нәрсә белән шөгыльләнгән, нинди һөнәр ияләре булган? Монда тирә-як бик бай булган җәнлеккә, кыр җәнлекләренә. Ау белән дә шөгыльләнгәннәр. Аннары соң әнә шушы бортничество диләр, агачлар эченә марталар оялап бал бирә торган булалар. Умарта оялары. Шуның белән дә шөгыльләнгәннәр. И основной, конечно, җир. Авыл бик бай кешеләр белән, яхшы кешеләр белән, уңган кешеләр белән бик бай. Сугышка кадәр 37нче елларны безнең авылда электростанция төзегәннәр. Районда даже нидән ут алалар дизельный локомотивтан. Дизельныйдан. Денис авылында шушы Черемшән елгасында электростанция төзеделәр. И сугышка кадәр бөтен авылга ут бирделәр. Бөтен авыр эшләрне, кирпич ясауны, икмәк сугуны, иләвне бөтенесен электрга күчерделәр. Тактаяруны электрга күчерделәр сугышка кадәр. Киләчәктә эш булсын. Табылсын шундый кешеләр оештырып ибәрсеннәр производство. Нинди производство оештырып була бит? Бу халык бик көчле мал үстерүгә, бик көчле безнең халык. Үрдәк үстердек без, үрдәк үстерәләр. Сыерлар карыйлар, сөт савалар. Денис авылы турында күп еллар дәвамында җыелган мәгълүматлар мәктәп музеенда саклана. Гомумән, монда без авылның үткәне, бүгенгесе белән таныштык.
традиция итеп мәктәптә менә һәр елны 11 класс укучыларынан сөлге чиктерүне керттек традициягә. Инде алар бик матур менә сөлгеләр чигеп калдыралар музей өчен инде. Аннан соң безнең инде 11 класс укучыларыбыз матур татар костюмнары кызлар өчен инде, егетләр өчен татар костюмнары тегеп калдыралар. Менә бу инде безнең өчен бик кирәкле эш дип саныйбыз. Алар үзебезнең менә бу үзебезнең халыкны белергә тиеш дип саныйбыз. Үзебезнең халык тарихын белергә тиеш дип саныйбыз. Чөнки тарихын белмәгән халыкның киләчәге юк диләр. Без үзебезнең телебезне, динебезне, халкыбызны саклап калу өчен менә бу музейны булдырдык дип саныйбыз инде. Һәм инде менә музейда эшлибез балалар белән берлектә. Авылдагы татар мөхите саклану мәктәптәге тәрбиягә дә бәйле. Укучыларга тиешле шартларда булдырылган. Ана теле укытыла. Балалар да шулай ук яратып укыйлар. Үз телләрендә яратып укыйлар, шигырьләр яраталар. Әдәби әсәрләрне укыйбыз, анализлыйбыз. Әдәби әсәрләр уку бит инде үзүк баланы тормышка өйрәтә. Әйе, балаларга зур тормыш юлындагы беренче ишекне мәктәп ача. Аннан инде кем кайсы юнәлешне сайлый. Мәктәп исә үзенең диварларында алдынгы укучыларының сурәтләрен саклый. Менә Рәшит Нурмөхәммәтов мәсәлән чаңгыда шуы буенча СССРның спорт остасы дәрәҗәсенә күтәрелгән. Гомумән, Денис авылында бу спорт төренә бик яхшы караш. Бөтен авыл чаңгыда дисәк тә арттырып әйтү булмас. Мәктәп чемпионнары меңләгән исәптә булды. Район чемпионнары йөзләгән, область чемпионнары унлап, 20ләп булды. Шунарга мин бик шатланам. Бездә лыжаны яраталар. Лыжа дәресләре ул исәнлек, саулык, бәхет, шатлык. Анардан башка, конечно, бүтән ярышларда катнашабыз. Бик зур канәгатьләнү хисе кичереп бүген җыелдык. Үземнең сборный командалар белән элекке чемпионнар, район чемпионнары һәм даже область чемпионнары да монда. Җәүдәт абый безнең бессменный руководитель физвоспитания ретінде укытучыбыз, физкультура укытучыбыз әйтеп китте. Ул каргылап эшли. Действительно, район масштабында, тегел область масштабында булды спортсменнарыбыз. Инде мастерларга китсәк, инде высший достижениега китсәк. Менә Рәшит Нурмөхәммәтов, ул мастер спорта үтәп безнең авылны тагында күтәрде. Лыжада популярны безнең авылда футбол җәй көннәрендә, волейбол, районда үткәрә торган бөтен мероприятиеларда не то что катнашабыз, анда лидерство алып барабыз күп кенә видлардан. Бу һәркемне куандырырлык күренеш. Кояш нурларына кыйынып, кышның язга бирешә башлаган мәлендә авылларда гына була торган саф һавада күмәкләшеп вакыт уздыру. Яшьләр өчен өлкәннәрдән матур үрнәк. Без Самар өлкәсенең иң зур татар авылы Дениста. Авылым минем, туган җирем, ачкан китаптай инешеңнең ике яры. Манараңда балкый ике ярым айың, күк йөзеңдә таң йолдызың туган айың. Әлеге шигырь юллары Габделхәй Шәйхетдиновныкы. Туган җирләренә мәдхия җырлаучылар белән очрашу, сөйләшү тагын бер күңелле мизгел булды. Оешмаларының да исеме җисеменә туры килеп тора. Илһам чишмәсе. Міне, шында жиылабыз да, отырып сөйлейбіз, йырлайбыз дәл вакыт. Чәй içәбіз, шулай. Әйтергә кирәк, матур гына картлык. Безнең авылда ис киткеч талантлы халык яши. Уңган да, талантлы да. Монда җыелган инде иң талантлы авылның кешеләре инде. Шигырь язучылар, матур йырлар йырлаучылар, бәйетләр, мәнәҗәтләр язучылар. Һәр берсенең менә ничек дияргә инде. Чишмә аккан кебек йөрәкләреннән шигырьләр чыга аларның. Менә бүген миңа Минасма апа, менә шундый бәләкәй генә пример әйтәм. Иртә белән Минасма апа белән сөйләшәбез дә, иртә белән менә уянды да, йөрәгеннән ничектер тулган чагы булган, менә стәдер менә 1 минут эчендә бер матур иттереп шигырь укыды да, миңа шуны телефоннан уже нитеп тә укып та бирде. Минасма апа бер матур гына шигырьне укып җибәрәле. Бик толган, дога кылдым, кабул булсын дип теләгән. Авылыма тыныч, матур, ятты тормыш, халкына тәүфыйк теләдем. Авылымның өстөгөл бакчадай төрле төстә калай түбәләр.
туган йортыгызны танарсызмы? Бәхет эзләп чыгып киткәннәр. Бүгенге көндә авылын яратып, зурлап яшәүчеләр игътибар үзәгендә. Без кайчанда җиргә якынаябыз. Туган нигезне саклау ул бу дөньяда бәхетле булып яшәү дигән сүз бит. Кояш елмая, мин елмаям. 8 март бүген әниләр бәйләме, шуннан күңелем шат минем. Балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр әлеге шигырьләрне яттан сөйлиләр. Еллар узар, алар арасында да иҗат итүчеләр табылыр. Киләчәктә туган авылларын күтәрүче затлыларыбызга әйләнерләр. Монда тәрбия ана теле мөхитендә алып барыла. Бу тәртипле татар авылының дәвамы. Алар икесе дә бәхетле сыман. Ул кияүдә, ә ул бәхетле булыр өчен мәхәббәт кирәкми дип уйлый. Һәм язмыш аларны очраштыра. 21 марттан безнең каналда өр-яңа сериал «Гүзәл мәхәббәт». Сез Латин Америкасы күренешләренә һичшиксез гашыйк булачаксыз. Авыл фермасы нилектән бу хәлгә төшкән? Җирле халык җитди сәбәпләр күрми. Инвесторларның җавабы авыл кешесен тынычландырырмы? Йомгакны 22 март көнне 20 сәгать 30 минутта эфирга чыгачак туган җир тапшыруы сүтеп бара. Бәхетле никах хакына димчегә барырга кирәкме? Яучы элек-электән оллар өчен дә, яшьләр өчен дә бик абруйлы кеше булган. Димләп кырылган гаилә нык буламы? Юкка гына әби бабаларыбыз кызларын һәм улларын димләп өйләнештермәгән. Әйдәгез әле ул хакта сөйләшик. 23 март көнне 20 сәгать 30 минутта Кара Каршыда. Тукай дөнья әдәбиятының мәгърур тау кебек. Удмурт язучылары шундый фикердә тора. Татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукайның шигырьләрен удмурт теленә тәрҗемә итәргә керешкәннәр. Каләм ияләре шагыйрьнең фикерләрен төп нөсхәдән уку мөмкинлегенә ия. Булар һәм башка вакыйгалар Татарлар программасында. Хөрмәтле милләттәшләр, киләсе чыгарылышның кунаклары кайбы сүзешчәннәре. Әлеге тапшыруда катнашучылар үзләренең җырларын район оешуга 20 ел тулуга багышлыйлар һәм читтә яшәүче якташларына сәлам булып яңгыравын телиләр. Татар авылларының күрке, терәге булып торучы, иминлеген саклаучы мәчетләребез бар. Алар безнең дә һәр сәяхәтебездә күңелебезне нурландыралар. Ислам дине барыбызга да белгиле булганча хак пак диндер. Раббим Алла mana шул һәр барча исәннәребезгә, авылдашларыбызга, исәннәребезгә алда көннәрендә хәерле тирәклек биреп, калыбыздан килгәнчә mana шул мәчетләребезгә килеп намазлар, бәйрәм намазлары, җомга намазлары укып, шул килгән авылдашларым белән килгән мәхәлләм белән бергә татулыкта тигез гомер итәргә насыйп итсен инде Раббим, я Рабби. Безнең зурмы ул кечкенәме авылларыбызның сафлыгын саклаучы ак әбиләребез дә бар әле. Мәчеттән ерак түгел бер йортта очраштык без алар белән. Без җыелабыз, мәҗлес уздырган нигезгә Коръән укытырга. Кайбер җирдә içi була, кемдә 4 була, кемдә 40-50 була, маша укыталар. Һәммәсе инде Мәүлид айында мәүлид укыталар, шулай әбиләр җыеп, Пәйгамбәребезнең сөннәтен тотабыз инде шулай. Аллаһы кушканча, Аллаһ кушу буенча, Аллаһның әмре белән шул юлда йөрибез, дин юлында, ислам юлында. Бөтен авылымны бер кат чыктымдыр инде мин. Нинди мәҗлес булса да мине чакыралар, Аллаһның рәхмәт яусын, авылдашларыма, авылым халкына. Денис авылында дин кануннарында тоталар, мәдәниятне дә читкә әйтмиләр. Мондагы халык фикеренчә, алар аерылгысыз. Юлыбыз мәдәният йортына.
ансамблебіз татар халық жырларын башкара, татар халыкның йолаларын, күренешләрен күрсәтә. Үзебезнең үсеп килүче яшьләргә менә шушы татар халкының йолаларын, җырларын җиткерү максаты белән менә шулай эшләп киләбез. Бөтен дөньяда яшәүче татар халыклары бердәм булсыннар, менә шулай безнең кебек җырлап, биеп, яшьләргә үрнәк булып яшәсеннәр иде. Бер генә мизгел, шуңа күрә гел алмашынып тора, мондагы безнең состав һәрвакыт алмашынып тора. Чөнки китә баралар, килә баралар, теләүчеләр саны бер кайчан да әзәйми, гел артып кына тора. Авылда яшәргә кызык, чөнки клубта менә шундый мизгел ансамбле бар һәм чулпан ансамбле. Бераз гына үсеп китсәң инде чулпанга күчәбез без. Ансына да йөри башлыйбыз икесенә дә. Чулпан ансамбле һәм мизгел ансамбле, алар икесе дә халык исемен алган һәм һәр елны алар үзләренең исемнәрен якларга йөриләр. Мәдәният йорты гөрләп тора. Монда эшләүче иҗат төркемнәре бик күп төбәкләрдә чыгыш ясап халкын сөендерә. Шул көннәрдә Самар өлкәсе Похвестнево районы Гали авылында узган фестивальдә без моның хаклыгына инандык. Халкым минем төбәкара иҗат фестивалендә катнашып, Денислылар мәртәбәле урыннарны яуладылар. Алия Галиуллина, Денис авылы. Айрат Абзалов, Денис авылы. Алкышлар, кызлар, алкышлар. Молодцы, рахмат сезгә. Мондай бәйгеләр минемчә бик кирәк. Анда без үзебезне күрсәтәбез. Безнең кебек яшьләрдә булган талантлар эскә чыга дип. Татар яшьләре үзебезнең телебезне моңны югайтмасыннар иде. Оста, һөнәрле кешеләр яши Денис авылында. Шундый бер кызыклы кул эшләре белән шөгыльләнүче, тегүче белән таныштык без. Тегүче иде. Шунардан өйрәнеп калдым мин. Күреп, аның янында эшләп, аларга энәләр күзләп, шуннан күреп калдым. Халык унтылар тегәргә тотындым мин үзем итеп. Авыл җирендә киергән идән искусственный туннардан тегәм. Шушы аяк киеме генәме, тагын нәрсәләр? Тунлар тегәм, аяк киемнәре бөрке, биялиләр тиридән тегәм бит. Драптан да тегәм. Өйгеләрне үзегез уйлап таптыгыз инде. Үзем кисәмен, китекләрдән алам да инде. Чамары миннәрне битнесен. Менә кыскараклары, күбрәк сорыйма халык. Кыскатыннар, кыскар анысы үдәк киергә дитәр сорыйлар. Идәннәр салкын кеше мендан да эшкә тергә. Сырдашны кияргә. Мужиклар нигә эшкә киергә сорыйлар. Анда күпчеккә киттеләр инде. Менә мин һәрвакыт шушындый кул эшләре, һөнәр белгән кешеләрдән шуны әз күпме өйрәнеп калырга. Мен өйрәтәм, давай утыр. Шушындый аяк киемнәре Үзенә тәмәксең инде. Өйрәнәсем килә. Давай. Мәсәлән, башларга менә хәзер. Монда безгә инде туннарны китерделәр, без кистек. Һәм инде ялгадык, хәзер безгә тегәсе генә калды. Тегәргә мәрхәттер куясың да, лапасын төшерәсең дә, әзрәк әйләндереп җибәрәсең дә, аякны әйләндерәсең. Менә шушы аяк белән әйләндерүең менә белеп кылса. Әни өчен менә монда бик күп кәтүкләр. Кәтүкләр монда берсенә унна мыймынан килә бит. Ondan sonra kırıklığı var, nezigi kalını ayrım. Birisini hepsini tartamına teki. Alıp durgunca mı o yaşlılardan şunlardan. Hamdan aşkındıram, mıyosuna kırıklığını tartam. Onda zapraytam, bütenden aşkınlarına bulsun tartam. Kubka tukle, bunlarını zapraytıp koyam. Muşaramayım daha.
Ихтибар, 30 март, спорт сарайы, Венера Ганиева. Укытучы апаларын туган көне белән тәбрикләргә, изге теләкләрен белдерергә эстрада йолдызлары җыела. Башлана 18 сәгать 30 минутта. Незабываемый праздник красоты материнства и семьи. Финал 7-го республиканского конкурса «Нечкабель». 14 женских историй о любви и взаимопонимании, рассказанных в новом формате любимых телепрограмм. Вы узнаете момент истины, очевидные и невероятные истории и побываете в гостях у сказки, в музыкальном киоске и от всей души поймете, как хорошо, когда все дома. Финал «Нечкабель». 26 марта. Пирамида. 30 март Уникста Татарстанның халық артисты, композитор Ганс Сайфуллинның юбилей кичәсе. Эстрадыбызның асыл җырчылары Резида Шәрәфиева, Илсаф, Закир Шахман, Эльвира Хайруллина, Айгөл Бариева, Расим Низамов, Габделфәт Сафин, Дилә Нигъматуллина, Казан егетләре, Алсу Абелханова, Бәшира Насырова, Ганс Сайфуллин җырларын башкара. Рәхим итегез. 8-9 апрель Уникста Дилә һәм Булат Нигъматуллиннарның җырчы тормыш исемле өр-яңа концерт программасы 292-70-06. Оста кулын селкәп йөрмей, оста җир сөреп йөри. Культиваторлар мастер кибетендә. Мастер бер нәрсәдә артык түгел. Тажигизат урамы 15. 26 марта в 10 часов День открытых дверей. Казанский государственный аграрный университет. Спешите видеть! В Казанском цирке с 11 марта и только до 10 апреля гастролирует Большой московский цирк. Тегүчедән бәйләүчегә ерак түгел. Халисә Шарапованы мәсәлән бәйләргә әтисе өйрәткән. Гомумән, бу авылда кем ничек, нәрсә булдыра ала шуны эшләй. Мин инде күптәннән яшьтән үк бик яратып бәйлим. Бу шәлләрне бәйлим күңел өчен. Бер елга менә 16-нчы шәлемне башладым. Инде кызымны да өйрәтәм, кызым белән бергә бәйлибез. Бәйлим мин иптәшләремә, туганнарыма күстәнәч бүләк итеп. Менимчә инде һәрбер хатын-кыз кулышын эшли белергә тиештер. Ул киләчәктә кирәгер үз балаларың өчен аларга һөнәр күрсәтергә кирәк. Мин әниемә бик зур рәхмәтле. Анарга исәнлек, саулык, куллары бер кайчан да сызламасын. Киләчәктә дә күп шундый матур, ямьле шәлләр бәйләп, күстәнәчкә үзе өчен бәйләргә язсын. Амин. Итәгатьле, акыллы балалар үсә татар авылларында. Ә халкы җырлы, моңлы, бизәкле. Монда иратлар тегә, бәйли, әле җитмәсә, ризык та әзерли. Безнең авылда бик яратып бәлеш салалар. Бәлешнең тышлыгы өчен безгә азрак ын, су, каймак, бер генә кашык, көнбагыш мае, тоз һәм аш соусы кирәк. Эшлеге өчен инде бәрәңге, ит һәм бер генә суган. Иң беренче бәлешнең тышлыгын эшлибез. Бәлеш инде ул безнең элегелектән яратып ашый торган ризык. Безнең авылда инде аны бәлеш пешерәбез дә дип әйтмиләр, бәлеш салабыз диләр. Хәзер инде менә бу әзер ташлыкны тастымал белән каплап торабыз, бераз үзләнә төшсен дип. Шул вакытта инде бәлешнең эшлеген әзерләргә тотынабыз. Моның өчен вак кына иттереп ит турыйбыз. Без хәзер бәрәңгене, итне турап куйдык. Алар кырыйда торып торсын. Шул вакытта менә ташлыгын җәябез хәзер. Аның өчен инде камырны икегә бүләбез. Менә шулай иттереп, бер ягын бер өлешен әз генә кичкенәрәк ясыйбыз инде, бәлешнең исте булыр бу. Буса инде аз көлеше булыр. Менә бәлешнең аз көлешен җәйдек. Хәзер шуны табага салабыз да, шул арада тиз генә эшлеген әзерлибез, эшлеген бутап алабыз.
Минем әби әйтә торган иде, таба ул әзрәк кенә кигән булырга тиеш. Шуңа күрә мин әби сүзен тотып табаларны алай артыгын кырмыйм. Кигән табада бәлеше тәмнерәк була аны. Менә шул әйбәтләп бутыйбыз ишлеген һәм табага салабыз. Табаны менә шулай иттереп такта астына куябыз да, менә зур өлешен шулай иттереп кисеп алабыз. Хәзер бәлешнең капкачын җәябез. Менә шулай өсте зур булып чыга, шуңа күрә аны Денис бәлеше дип әйтәләр дә инде. Мин ризык пешергәндә, минем ирем Рәис шулай үзенең кызыклы тәкъдимнәрен кертә. Бүген нәрсә уйлап тапты икән? Рәис. Тамырында калган тапшырыгының исеме ничек әле бүген? Халкым минем. Вот, халкым минем дип өстенә языйк. Менә булды, әнисе, халкым минем дип язып куйдык, бик матур. Хәзер инде менә шушы бәлешне 1 сәгатькә мичкә тыгабыз. Бәлешне ачабыз. Барлык дөнья йөзендә яшәүче татарларга исәнлек, саулык теләп, гырыф үзебезнең гадәтләрне онытмаска, бигрәк тә безнең татар халкында бик кызык та, урынны да мәкаль дип уйлыйм, бар бездә. Егылганда да алга таба карап егылырга кирәк. Яз килә. Әле гөрләвекләр дә уянмаган, әмма кар көртләре басыла башлаган инде. Юл кырыйларындагы кар эреп хасил булган бозларга карап хисләнәбез. Бала чакка кайткандай була. Шул шелтәрләнгән бозларны алып соклану, кояш нурларында уйнату, язның хәбәрчесе белән аралашу кебек. Бер кечкенә генә боз кисәгендә дә күңелгә ләззәт бирердәй көч бар ләбаса. Әйе, шын язны көтә күңел, гөрләвекле, сыерчыклы, умырзаялы язны. Әнә, кышны китәргә өндәп шишмә шелтерей. Ул инде кичкенә булса да үз юлын алган. Ташуы булачак елгага кыерга ашыга. Язны да ашыктыра. Аның суы чиста, тәмле, шифалы. Кызлар шишмәдән су ала. Бу безнең борынгыдан килгән тагын бер матур күренеш. Рәхәт, сулыш җан тән өчен рәхәт. Шул гүзәл күренешне эченә алган, көн сайын шул агымда гөрләп яшәүче авылга тагын бер кат сокланып куябыз. Әйе, менә әлеге илаһилык белән без авылларда гына очраша алабыз шул. Сакларга кирәк авылларны, анда гомер итүче тырыш, горур халкыбызны. Телебез, динебез, милләтебез белән горурлану ул безнең аерылгысыз сыйфатларыбыз. Чөнки без чын мәгънәсендә горур, көчле халык. Яшәргә, матур яшәргә лаек.